Hayırlı kеш эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Буран белән сынау, табиғат шартларына бәйле вәзгыять тагында катлауланырга мөмкин. Сокланганны соклар, сезонлы аурулар барысы бер юлы баш калкыта. Ничек сокланырга? Бердәмлектә көч, райондашларыбыз махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итүнең яңа усулларын эзли. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак бу атнада гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссиясының планнан тыш утырышы узды. Сүз катлаулы һава шартларында транспортның өздексез хәрәкәт итүен һәм торак коммуналь хуҗалыкның эшләвен тәэмин итүдә өстәмә чаралар турында барды. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Бу атнада хәл катлаулы һәм киеренке булды. Җилнең тизлеге секундына 27 метрдан да артып китте. Татарстан буенча көчле буран күзәтелде. Күз күреме 500 метрга кадәр һәм аннан да азрак булган көннәрдә юллардагы кар көртләрендә батып калучы машиналарда аз булмады. Зур трассадагы юлларда чикләүләр кертелде. Татавтодор җәмгыяте һәм шул ук вакытта районыбызда эшләп килүче бия җәмгыяте хезмәткәрләренә бурычлар куелды. Чынлап та бүгенге көндә төнге 2дән алып һәр хезмәткәр эшкә чыга. Район халкына булган уңайлыкларны тудырырга тырышабыз. Аңа да карамастан инде бик күп сораулар керә, юлларда техника кала. Шуңа күрә мин инде әйтер идем, бик нык кирәк булмаган чиракта юлларга чыгуны шушы 1-2-3 көндә туктатып торырга. Районда берничә көн көчле буран булды. Махсус хезмәтләр юлларны кордан чистартырга җитешә алмый, чөнки юлга кар сала. Яңа микрорайоннарда яшәүчеләрнең кайберләре машиналарын юл буенда калдырырга мәҗбүр булды. Üçüncü günü başlangan buran indi biz bilip durayık budan hazırlandık. Hem de texnikler bizden irtengi vakitte 2'de çığa başladılar. 2'den başlap künge 2 takır müslimle polностью çistatıp çığalar indi. Bugünkü günde indi bizden 27 texnika müslim içinde işli. Toktavsız dibetsana bula indi. Prognozda bir türlü ayteler. Tabiat ikinci türlü kürsete. Karlar bik köp yağdı. Жылысы да булды, салкыны да булды. Салкын көннәр декабрь башында бик борчыды. Андан соң инде менә бу соңгы көннәрдә кар бик күп яуды. Юллар ачылдылар, Аллага шөкер, юллар ачык, әйбәт. Авылыбызда әкренләп ашып маташалар. Все-таки картлар, көрәк тотып чыкканнар да күп. Тракторда йөри, иншалла. Көчле җил электр линияларына да зыян салырга мөмкин. Янгын куркынычсызлыгын иминлеген тәэмин итү максатыннан электр җиһазлары белән эш иткәндә саклык сорала. Юл хәрәкәтенә чикләүләр кертелде. Йөк транспорты һәм автобуслар өчен төбәк юллары ябылды. Белгечләр хәбәр итүенчә, мондай һава торышы 22 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Сәфәрләрне мөмкин кадәр кичектерергә кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Кышкы чорда кискен респиратор вируслы инфекция һәм грипп тарала башлый. Соңгы 3-4 елда бу исемлеккә коронавирус та өстәлде. Кайбер өлкәләрдә тридемия 3 вирусның киң таралуы күзәтелә. Районда аурулар эпидемия дәрәҗәсенә үк җитмәсә дә хәлне катлауландырырга мөмкин. Теманы Наилә Салахова дәвам итә. Кискен респиратор вирусты инфекция вакытында температура артык югары күтәрелмәй. ОРВИ, тумау, тамак төбе авырту белән үзенчәлекле. Грипп белән авырганда температура кинәт югары күтәрелергә мөмкин. Тән сызлау, баш һәм буыннарда көчле авырту күзәтелә. Исән үткән 23 елда 1709 кеше ОРВИ белән чирләде. Шуларның 63-нә ковид диагнозы куелды. Аларның 6-сында үпкә ялкынсынуы булды. Димәк, пневмония дип атала инде ул. Аларның һәрберсе шаллы инфекция больницасына узатылды. Шунда дәваланып чыктылар булар. Авыру юктырганда беренче 3 көнне ятып дәваланырга кирәк. Вируска каршы табиб билгеләгән препаратларны С витамин эшәргә киңәш ителә. Иң яхшысы авырганчы профилактик чаралар куллану. Иммуноглобулин, гриппирон тамызырга обязательно. Көн сайын. Эргоферон, противовирусный препаратлар бик яхшы тәэсир итә. Как обычно, витаминны бай табигый үзебезнең үстерелгән яшелчәләрне кулланырга кирәк. В общем, физический нагрузкалар бик нежелательно, потому что нагрузка бирелә кан тамырларына. Ковид, грипп микроорганизмнары эчке органнарга үтеп иммунитетны көчсезләндерә. Нәтиҗәдә ялкынсынулар барлыкка килә. Авыру дәрәҗәсе буенча грипп ковидка караганда җиңелрәк уза. Ни белән чагыштырганда, менә безнең ковид булып торды еллар ковид булды.
Скажем, шул эйверитный, но ковидка хворы был легче в плане заболевания. В принципе, симптомы практически такие же, но и переносятся они более легче. Бәлки жеңіл үтә һәм даруларга нык әйбәт бирелә. Быел грипп үзенчәлекле. Нигездә балалар авырый һәм авыруны таратучылар булып тора. Балаларга ягышлы, балалар в основном балалар шириләр и балалар являются переносчиками. Что касается лечения, лечение очень элементарное. Это прежде всего, значит, даже народная медицина очень помогает при нынешней эпидемии ОРВИ. Это элементарные, уж знаете, наверное, какие методы. Это побольше жидкости, варенье, смородину с малиной, чего боится вирус. Табиблар авыруның котырынган чоры үтте дисәләр дә, кышның башланмаган бер айы бар әле. Үзебезне саклыйк, халык тарафыннан сыналган чараларны кулланыйк, авырмыйк. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Мәктәпләрдә 3нче чиректән яңартылган көндәлекләр кулланыла башлады. Ел уртасында көндәлек үзгәртүнең сәбәбе ниде? Яңартылган электрон көндәлекнең өстенлеге турында алдагы сюжетта. Яңа ел, яңа чирек башлану белән бөтен әтиянинең башын бер уй биләп алды. Мая школа дигән яңартылган көндәлеккә баланы ничек итеп теркәп, шул электрон көндәлекне ничек итеп эшли торган итәргә. Электрон журналның уңайлыклары бик күп. Менә хәзер бүгенге көндә инде без аны тулы масштабта куллана башладык. Мәсәлән, беренче саганың темаларны укытучылар кертеп бетергәннән соң, алар автомат рәвештә журналда күренәләр. Ягъни укытучыга көн сайын дәрес темасын язып утырырга кирәк түгел. Моннан тыш мобиль приложение бар. Укытучыга бик тиз, менә тиз арада гына билгеләрне куеп чыгу мөмкинлеген тудыра менә бу мобиль приложение. Яңартылган көндәлеккә керү өчен Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетың булу мөһим. Райондашларыбыз әкренләп булса да балаларына яңартылган электрон көндәлек булдыра. Күпчелек әтияниләр әйтүенчә, Татарстан Республикасы электрон мәгарифе яңартылган дәүләт мәгълүмат системасына кергәндә өзеклекләр дә бар әле. Яңа электрон көндәлеккә кергәндә башта бераз гына проблемалар булып алды. Ләкин инде моннан чыгу юлларын таптык. Әгәр инде әтияни кирелмәгән очракта инде балага госуслугида айрым балага кабинет төзеп, ата-аналар шул пароль белән балаларның телефоннарына электрон көндәлек урнаштырдылар. Яңартылган көндәлекнең өстенлекле яклары да шактый. Элеккеге көндәлектәге билгене төзәтү шактый мәшәкатьле булса, яңасында хәлләр башкачарак. Укучыга билгене 21 көн эчендә төзәтү мөмкинлеге булдырылган. Журналның үзенә кирип киткәннән соң, ул менә шулай итеп җайлыгына кирип китә. Инде бөтен билгеләр, ишләре бөтенесе дә күренә. Монда инде темаларны да карап була, биргән ишләрен дә карап була, бөтенесе дә автомат рәвештә килеп чыга. Бер дәрескә берничә билге куеп була, эш формаларын сайларга мөмкин, һәм шулай ук билгегә комментарийлар калдырырга мөмкин инде. Яңартылган көндәлектә укытучы укучының өлгереше турында әтиянигә хәбәр дә калдыра ала. Яңартылган электрон мәгарифе дәүләт системасында укучылар үтелгән темалар буенча белемнәрен ныгыта, имтиханга да әзерләнә ала. Әтияни баласының өлгерешен генә түгел, дәресләрдә активлыгын да күрә ала. Яңартылган көндәлек дәресләргә әзерләнү өчен бик уңайлы, укырга теләк кенә кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Игътибар иткәнсездер, Муслимның күп фатирлы йорт подъездларында тартмалар урнаштырылды. Аларга халык бурчак, кукуруз, җимеш консерваларыннан бушаган банкаларны җыя. Әлеге банкалардан райондашларыбыз махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә окоп шәмнәре ясый. Шәмнәр ясау өчен Брянский шәһәреннән 650 кило парафин кайтарылды. Салавыз Мухан авылында шәм ясау процессы белән Лилия Шәймиева танышып кайтты. Без барганда Салавыз Мухан мәдәният йортында 30лап кеше окоп шәме ясау белән мәшгуль иде. Алар махсус хәрби операция зонасында булган егетләрнең якыннары, авыл халкы. Хәтта мәктәп укучылары да бу изге эшкә кушылырга теләк белдергән. Мондый шәмнәрне ясау серләрне авыл халкы үзлектән өйрәнгән. Шәм ясау өчен чиста консерва банкалары, катыргы, балавыз яки парафин кирәк. Шушылай көн сайын мына бер атна эшлибез апалар белән. Шушы салкын көннәрдә көн сайын киләбез, эшлибез. Бик рәхәт итеп, тыныч итеп эшлиләр. Шул хәтле рәхмәт апаларга. Инде салкын көннәрдә йөрәк җылыбызны биреп эшләгән шәмнәребез егетләребезгә файда булса ярар иде.
Шәм ясау өчен консервланган яшелчә җимеш, шулай ук балалар ризыгы катнашмасыннан бушаган колай банкалар кулланалар. Консерва банкасына озынча гофрлы катыргы кисәкләр урнаштырыла. Аны әзерләүнең дә үз тәртибе бар. Тигезләргә, дөрес сузарга, кисәргә һәм төреп урап банкага тутырырга кирәк. Аннары банкага су мунчасында эрителгән сыек парафин салына. Фитиль эчендә гофрланган катырга кулланалар. Кылыпка килеп, шәм ясауына өйрәнеп кайтып, өйдә иптәшем белән 75 шәмне өйдә ясадык. Бу шәмнәр аларның кайту вакытларын тизләтсеннәр иде, күңелләрен җылытсыннар иде, аларга сәламәт булып туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Үзебезнең бөтен кешебезне туплап, менә шушында пенсиядәге кызлар, бөтен безгә кички якта шушында килеп әзерләнәбез. Менә бу картоннарны да без ясаганда үзебезнең өебездән, магазиннардан алып киләбез инде. Менә минем үземнең дә шкафлар кайтты, үземнең дә шунда өйдән алып килгән бөтен коробкаларны, шуннан шу картоннарны үзем өйдән алып килдем инде. Окоп шәмнәре зурлыгына карап уртача 4-8 сәгать тирәсе яна икән. Аны сүндерергә һәм яңадан яндырып җибәрергә була. Ул җилдән курыкмый, чөнки аның фитиле түгел, ә банканың эшлеге яна. Тагын бер мөһим ягы, мондый шәмнәр түтенләми икән. Әле яңарак кына өйрәндек, менә шундый озак яна торган шырпылар да ясарга өйрәндек. Моны ясау өчен инде менә мондый палочкалар кирәк була инде һәм 3-4 шырпы без аны яңадан урыйбыз шушы палочкаларга инде һәм парафин белән юдыртып чыгабыз инде загырак аксын өчен инде, янсын өчен. Алай үз күңелебез кушканча киләбез, ярдәм итәбез. Менә әле алдан инде без маскировщикны шундый күлмәкләр теккән идек. Хәзер менә шушы шәмнәрне ясыйбыз. Бирләребез бетереп тора инде, икенчеләребез кысыра, өченчеләребез нины сала, парафин сала. Инде Худаем ярдәм итсен инде бу безнең балаларга инде. Алар инде шушының белән җылынырлар да дип уйлыйбыз инде. Бу шәмнәрнең файдасы тисен дибез инде. Бу бик 60 сәгать яна дип әйтәләр. Монда бөтен озыкларында җылталар, хәтта окопларында җылтып була дип язалар инде. Буны ясарга бөтен авыл халкы җыелды, хәтта каникулга кайткан балаларга чаклы килделәр, шәһәрдән кайткан балаларга чаклы мәктәп балалары бөтенесе шушына кушылдылар. Бу шәмнәр ярдәмендә хәрбиләргә ашарга әзерләргә, аның янында җылынырга, аяк киемнәрен киптерергә, землянка һәм окопларны яктыртырга була. Бүгенге көндә муханлылар 350 дәнә окоп шәмнәре әзерләгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Украинада баручы махсус хәрби операцияда 42 райондашыбыз контракт негізінде хезмәт итә. Махсус хәрби операцияга 50 кеше мобилизацияләнде. Элегелектән авырлык килгәндә халык бердәмлек күрсәткән, район халкы вәзгыятьне аңлап кабул итә һәм махсус хәрби операцияда катнашучыларга төрлечә ярдәм күрсәтә. Шул хакта Наиля Салахова әзерләгән материалда. Илебездә барган махсус хәрби операцияда катнашучыларга ярдәмгә һәркем үз өлешен кертергә тырыша. Мәтрәй, Салмухан, Мөслим авылларында, оешмаларда маскировка шелтәрләр үрделәр. Маскировка шелтәре үрү серләрен ут күршеләребез Актүбә шәһәренә барып үзләштергән мәтрәйлеләр. Алар инде 2 дистәдән артык сет күреп җибәрергә дә өлгергәннәр. Үзебезнең авыл апаларына әйткәч, алай соглашаться иттеләр, беренче көнне үк чыктылар. Эшне бүлештек, кем нәрсә булдыралар. Именно шулай 2 көнгә берне үреп торабыз. Баланлы, Салмухан авылларында махсус үз киемнәре тегү белән шөгыльләнәләр. Тәҗрибә уртаклашу максатыннан Азнакай районының Тымыттык авылына барып костюм тегәргә өйрәнеп кайткан апаларыбызның хәзер кулы кулга юкмый. Ашта куркытты инде, бик олы эш бит инде бу, вагышта инде. Яңадан кызлар белән киңәштем дә инде, кызлар мәйтәм шундый хәл тегәбез диделәр инде, бер сүздән менә. Без чакыргачтан инде, мин индәшкәч, алар сразу килеп җитәләр, менә машиналарын күтәреп килделәр. Ул шакмак уңганнар яшелчә итләр киптерү эшен үзләштерделәр. Торышлылар җирлек эшмәкәре биргән иттән банкаларга ит консервладылар. Ташлыяр, Тойгилде, Мәтрәй, Баланлы, Симәк авылы хатын-кызлар ел дәвамында егетләр өчен токмаш басып кистеләр. Ярдәм яшәү, һәр вакытта да бер-береңә ярдәм итеп яшәү белән аңлатылып аңласак инде, менә үзебезнең авыл җирлегендә дә шушынча акцияләргә кушылып, халык бердәм ярдәм итә, халык бердәм булганда барыбыз да бердәм булабыз. Гуманитар ярдәм оештырганда шәхси эшмәкәрләр дә читтә калмады. Махсус хәрби операцияда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә матди һәм финанс ярдәм күрсәттеләр. Сөйләштек эшмәкәрләр белән, үзебезнең инвесторларыбыз белән, һәм инде алар да бик кушылып киттеләр. Теләп менә мисал итеп китерәс килә Илгиз Акяновичны. Ул инде безнең контракт төзегән мобилизованный һәрбер җегеткә, киткән һәрбер җегеткә 25 мең акча
бире. Belki kimdir көп акча түгел дип әйтер, ләкин беренче кирәк яракларны алырга анда бит күпмедер аларга сразу акча түләмиләр. Күпмедер менә баргач, ашарга кемгәдер кием алырга кирәк кемгәдер, шуңа ярап тора. Бу иң беренчесендә. Икенче, Илгиз Аки инде менә бу соңгы гуманитар грузда гына бер УАЗ машинасы алып бирде. Икенчедән ул 50 махсус шундый печкалар ясады, алар бик уңайлы. Хәрби операцияда катнашучы егетләр язын һәм көзен чиратлап кыска вакытта ялга кайттылар. Район администрациясе аларны каршы алып, шәй өстәле артында очрашулар оештырды. Кайтасыларын белгәч инде без сөендек. Аларның ялга кайтып, туган илгә кайтып, ял итеп китүләре өчен инде ватанны саклаучы улларыбыз яхшы гына ял итеп, үзләренең хезмәт иткән җирләренә барырлар, исән-сау әйләнеп кайтырлар дигән теләктә калабыз. Кайтканда шул ял итәргә кайтам дип кайттым инде. Кире бармый тоже булмый. Үзебезнең райондашлар, егетләр бөтенесе дә шунда калды. Район үзәгендә, авыл мәктәпләрендә егетләр белән очрашулар уздырылды. Рүзәл Минхаҗев катнашында район мәдәният йортында батырлык дәрес үткәрелде. Әниләр бәйрәме уңаеннан район үзәк китапханәсендә уллары, оныклары махсус хәрби операциядә булган әни-әбиләрне очрашуга чакырдылар. Шушы махсус хәрби операциядә катнашкан егетләребезнең әниләре, мин әйтер идем, герой әниләр. Алар өчен геройлар үстерделәр бүгенге көндә. Безнең йокыбыз татлы булсын өчен, күкләребез тыныч булсын өчен, аларның балалары көнне-төнгә ялгап хезмәт итәләр. Татарстан Республикасы шифлыкка алган Лисичанск шәһәренә дә районнан гуманитар ярдәм оештырылды. Ярдәм янәшә акциясына кушылып, җирлегебез егетләре 21 дәнә УАЗ һәм Нива машиналары 2 күчмә мунча ясап җибәрделәр. Бүген 13 декабрь 2023 ел менә тагын егетләребезнең кырга килде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мал егетләренә, Алгинский ПМКда эшләүчеләргә, алтын куллы егетләр. Менә шушындый шәп мунча ясап алып киттеләр. Кемнең кулы тигән бөтенесенә бик зур рәхмәт. Мөстим районы, Кушай районнардан күчтәнәчләр алып килделәр. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Яңа ел ялларында Яңаусы, Баланлы, Шуганка, Ылышакмак, Русшуган, Салавыз, Мухан авылларында окоп шәмнәре ясадылар. Бу һөнәргә райондашларыбыз үзлектән өйрәнгән. Игенче белән югары табын авылларында озак яна торган шырпылар ясыйлар. Килеп, шәм ясауны өйрәнеп кайтып, өйдә иптәшем белән 75 шәмне өйдә ясадык. Бу шәмнәр аларның кайту вакытларын тизләтсеннәр иде, күңелләрен җылытсыннар иде. Аларга сәламәт булып туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Үзебезнең бөтен кешебезне туплап, менә шушында пенсиядәге кызлар, бөтен безгә кичке якта шушында килеп әзерләнәбез. Менә бу картоннарны да без ясаганда үзебезнең өебездән, магазиннардан алып киләбез инде. Шәхси эшмәкәрләр, оешма предприятие коллективлары гади халык көче белән район 30 миллион сумлык ярдәм кыйыштырган. Ил егетләр язмышына беркем дә битараф түгел. Бергә, бердәм булганда без көчле. Бүген православие динендәгеләр Кошмануны билгеләп үтә. Кичә Кошману алды кичендә ширкәүләрдә гыйбадәт кылу башланды. Бүген суны изгеләндерү йоласы башкарылды. Мондый су сихәтләндерү көченә ия, бу көнне гадәти чишмәләрдән дә изге су ага дигән ышану яши. Бүген Русшуган авылында узган бәйрәмнән безнең репортаж. Русшуган авылында Кошману бәйрәме үтте. Бәйрәмдә район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов та катнашты. Көнне җил буранлы булуга карамастан бәйрәмгә җыелучылар шактый иде. Шумбут күлендә махсус ясалган бәкедә генә быел коенучылар булмады. Никита Атакай халыкны сәламләде һәм суны изгеләндерде. Наш самый главный праздник, так же как и Рождество, это крещение. Крещение Господне. Несмотря на сегодняшнюю погоду, народ идет, собирается, так как они ждут в течение года, чтобы осветить воду. Верующие православные люди эту воду пьют для исцеления. Бу көнне ширкәүләрдә су изгеләндерелә, коену өчен елга күлләрдә бәке ясала. Бәйрәм көнне ширкәүдән изгеләндереп кайткан су сихри көчкә ия дигән ышануда яши. Бу көнне җыелган су күпме вакыт торса да бозылмый диләр. Праздник это души и радости, во-первых. Бог окрестился, принял веру христианскую, значит и мы должны, все верующие, почитать этот праздник, соблюдать этот праздник. Как сегодня, вот непогоду такую, а люди все равно идут, спешат.
взять освященную воду, домой принести, окропить свое жилище. Ну, праздник это уже у нас каждый год так. На воду приходим, за водой. Как святая вода вот сейчас освещают. Святая вода получается. Koşmanуда yılğa яки күлдә су куйынсаң, бик күп гөнаһлардан орынасың. Күңел чистарына төрле ширләрдән дәва аласың дигән ышану яши. Кошману бәйрәмендә изгеләндерелгән суны өйләренә алып кайтып, ел буе саклаучылар да бар. Шунбуттан православие диндәгеләр генә түгел, башка милләт вәкилләре дә изгеләштерелгән су алды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Юлалар темасын дәвам итеп, гармун тавышын хәзер мәдәният йортларында узган чараларда гына ишетергә мөмкин, әмма бу җирлегебездә гармунчылар юк дигән сүз түгел. Әмәкәй Туйгылды, Ташлыяр, Мәлләтамак авылларында район үзәгендә гармунчылар яши әле. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе районыбыз гармунчылары турында тапшыруда төшерде. Съемка барышын безнең иҗат төркемендә күзәтте. Кунакларыбыз иңелек Кояшлы ял зонасының татар йортлары янында тройкада йөрделәр. Ял зонасы белән таныштылар. Алар шулай ук район башлыгы Альберт Хуҗин белән дә очраштылар. Район башлыгы үзенең әтисеннән калган олы яткәр гармун белән таныштырды. Һәм әлбәттә инде уйнап, җырлап та күрсәтте. Әмәкәй авылының данлыклы гармунчылар ансамбле 1976 елда оешкан булган. Әлеге ансамбльдә ничә буын яшьләр үсеп чыкканнар. Ансамбль бүген дә эшләп килә. Анда авылның 10дән артык егете шөгыльләнә. Бик күп менә гармунчылар бар инде без яшь вакытта да. Шуларга карап без дә өйрәнергә тырыштык. Менә шактый кешеләр әле монда менә йортсыда юксыннан да өйрәнергә тырыштык. Бәйрәмнәрдә катнашырга тырышабыз инде. Семьялар, һәр безнең семьябыз бар. Алга таба да менә яшьләр әле бездән күреп менә шул тагын да әле кызыгырлар. Районыбызда яшь гармунчылар да бар. Бу юнәлештә балалар сәнгать мәктәбе нәтиҗәле эшли. Бүгенге көндә мәктәпнең баян классында укучылар кимеми. Ел саен 200-гә якын укучы баян классына укырга килә. Үземдә класста 12 укучы занимасы итә. Шул 12 укучының бүгенге көндә 9-ы баянчылар ансамблендә шөгыльләнә. Әле быел гына яңа башлап киттек фольклор ансамбленә. Халык уен коралларында уйнауларны өйрәнәбез, выступленияларга әзерләнәбез, конкурсларга әзерләнәбез. Балалар алай яратып йөри дип әйтәләр. Михайлов Колунда яшәүче Мирзан Ргымаев та бәләкәйдән гармунда уйнавын сөйләде. Аның сәләте туганнан туган энесенә дә күчкән. Бүген алар икесе дә бик матур итеп гармунда уйныйлар. Менә бу Талиянга 70-80 еллар бу минем кызының әтисенең Талияны. İki babay da, abay da bayanda oynuyorlar. Şuna da minnem de oynayası kildi. Özüm 3. klasdan beri oynayayım. İlek balanın oğlunda uzun teneffüsler 30 minut iyi. Şu dejurni işler var iyi. Şular eyde emirden oynarsa yine de biriler iyi. Yere meytem 30 minut boyuna biriler iyi. Yani işe gittiğinde yaratып gider. Şunu kayıtkanda oynap kıyadırım indi. Баян классында укучы малайлар бекләп баянда уйнарга өйрәнәләр. Шул ук вакытта үзләренең яраткан көйләрен дә башкарып күрсәттеләр. Мен 1-нче класста Альфина Разгамовна апада укыйм. Мен дә киләчәктә баян укучы да укырга телим. Минем әни уйнайды. Әнисе дә уйнайды. Әнине өйрәнде дә, мине дә баянга бирде. Миңа да ошап китте дә уйный башлады. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының иҗат төркеменә Мөслим җирлеге бик ошады. Алар җирлегебездә гармунчыларның күп булуына соклануларын белдерделәр. Туктале, мөслимләр гармунда уйный белә микән, гармунчылары күп микән дигән яшашы сорау безне монда алып килде. Чынлап та менә килеп керүгә үк инде безне Мөслим районы дип язылган шул кадәр матур илмә тактагыз янында каршы алдылар гармунчыларыгыз. Матур итеп милли киемнәрдән киенгәннәр барысы да.
Менә шуннан күренә инде ул, менә шул матур итеп каршы алу булдымы, димәк инде юлыбыз уңды дигән сүз. Гармунны безнең Татарстанда, менә безнең халык гармун ул безнеке дип әйтергә тиеш. Менә бөтен җирдә гармун булырга тиеш. Бөтен өйдә гармун бизәк булып торырга тиеш. Без балаларга бу гармунны тапшырырга тиеш, чөнки ул безнең дәвамы. Менә без татарча сөйләшергә тиеш, без татар ризыкларына ашарга тиеш, без татар тальяннарда уйнарга тиеш, татар җырларны җырларга тиеш. Чөнки татар милләтне нәрсә саклый? Әлбәттә тел, әлбәттә моң, әлбәттә дин, әлбәттә гармун. Күпме генә гомерләр узса да, гармунчының һәм гармунның кадере дә, абруе да кимеми. Яңгырасын әле гармун моңа. Урамнарыбызда татар моңа һәм татар гармуны ишетелсен иде. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, Рима Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.